Сегодня мы собрались в штабе татар, отмечаем день рождения пророка Мухаммеда. Мы здесь частые гости, здесь гостеприимный дом. Большое спасибо Рустаму Фаизовичу за то, что предоставляет возможность татарам разных возрастов, разных профессий собраться, говорить о душе, попеть свои песни, напомнить свою идентичность и раствориться вот в этой теплой атмосфере. Я уже не говорю о том, что он гостеприимен не только предоставляя площадку, но и угощает всех национальным чаем, угощениями, и все здесь прекрасно и хорошо. Бүгін Мұхаммед пророкның біздің енді туған күні кешеден бүгінгі айда. Янасы бір сәбәп біздің шундай келді. Значит, бізге алып келділер құрбан ит, айлы құрбан бәйрәмнән қалған енді де. Мына біз шуннан құрбан аш пішірдік бүгін. И бүгін біздің шундай фикір бар еді, шундай үміт жиылып мында татар общественностінің мында ең көрінген, ең білінген шундай ақсақаллар мына жиылған. Шундай мына біздің бик хөрмәтле кешеләр жиылды, значит. Шулай итеп мына шулар белән жиылып, яшьләр чакырып, аларга үрнәк биреп әзрәк инде. Менә шундай безнең бүген максат шундай кич битергә инде. Азрак дуалар укып, значит, без барыбыз да инде теге кешеләрне искә төшереп инде, киткән кешеләрне. Шулай итеп менә шундай безнең максат. Монда шейләр ишеп, татарча сөйләшеп, оралашып инде, менә шундай хәзер инде без күп кеше җыймайбыз, шундай теге азрак кешеләрне азрак җыябыз. Менә и аннан соң инде менә хәзер халык саны бара бит инде. Шулай итеп шул халык саны буенча инде азрак сездән фикерләр дә җыеп инде, аны тоже безнең үзара сөйләшеп, шул да безнең максат инде. Вот. Менә, значит, сездән без тоже инде шундый сораулар булар, менә ничек ул халык саны бара хәзер. Ничек халык саны бара, менә ул авыррак бара, менә безгә без яшьләр белән аралашабыз инде менә. Безнең бит Мәскәүдә шундый проблемалар инде, теге менә совместный браклар күп инде дә, теге күп татарлар крестьян Мәскәүдә, күп кеше татар телен оныткан инде дә. Шуңар инде менә күп кешенең әтиянисе кем татар түгел инде. Шуннан инде менә шулар белән шундый эш алып барырга инде һәр безгә күршеләр белән, дуслар белән, туганнар белән инде шул менә халык саны буенча инде ул безгә как экзамен кебек инде без аңар бик күптән тырыштык инде, күп сөйләштек кешеләр белән, менә шәһәрләргә күп җирдек инде. Менә мин, например, разъяснительный шундый эш белән быел гына булдым 4 Петровкада, друг 2 Святой Троицада булдым, крашеннәр белән сөйләшеп инде. Biz indi уйлаганча мишәрләр, Сибир татарлары, крашеннәр барбер безнең бер нигез. Без барбер бер халык. Менә без сезнең белән монда җыелдык. Нәрсә безне барыбызның да безнең барыбызна бер тарих. Шулай бит инде. Бер безнең киләчәк сезнең белән. Шуңар инде менә шул сездән үрнәк алып, сездән фикерләр тыңлап инде. Менә шундый бүген максат. Безнең бүген менә, значит, Илнур хәзрәт инде без бик аны яшьләр ярата, хөрмәт итәләр. Без аны күптән беләбез, менә аңар бик зур рәхмәт, ул яшьләр белән бик зур безнең инде алып бара. Без уйлаганча барыбер татар теле саклау буенча, барыбер ул через мусульманство булырга тиеш дип инде дә. Вот, борынгы гәнәтләрне без татларга тиеш, өстәл ничек утырга, ничек өйдә тотарга үзен. Ну, беренчедән инде менә татар теле саклап алганнар, конечно, безнең хәзрәтләр. Ярар, бик яхшы шундай кич бүген, Илнурга хәзер сүз бирәбез, калганы сездән инде. Аллаһның рәхмәтендә. Булык иншалла бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Шундый мөмкинчелек булып, бүгенге көндә Рабиул Аввал айы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның дөньяга килгән, дөньядан ахирет тормышына киткән ай. Шуңа күрә дә инде шушы максат белән бүген монда безне җыйдылар. Һәм дә иң әүвәл әз генә сезгә вагаз сөйләп, аннары соң инде Куръаннар укып, шушылай мәҗлисебезне дәвам иттербез. Аннары соң инде киләчәк кешеләрнең әйтә торган сүзләрен шулай дәвамлашып, әкрен-әкрен генә шулай сөйләшеп утырырбыз иншалла. Менә безнең элек-электән исегездә булса, без сез бәләкәй булган вакытта
әби бабаларыбыз бик хөрмәт итеп алалар иде шушы айны. Ул айны Мәүлид айы дип аталар иде. Без аны аңламасак та, белмәсәк тә, Пәйгамбәребезнең туган көне дип шушылай безгә җиткерәләр иде. Ләкин инде моның асыл максаты без үскәч кенә аңлый башладык. Хәтта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең туган көнен без үткәрү нәрсә өчен икәнлеген бу тагын бер мөмкинчелек, тагын бер чара, кая кешеләрне җыеп, аның безгә шушы ислам дине китергән һәм ул сәбәпче булган Куръан аның аша килгән икәнлеген шушы шатлануыбыз. Менә бөтен җыелу максат шатлану максаты. Урысча әйткәндә, мы собираемся для того, чтобы обрадоваться этому дню и почтить дань, почтение целому месяцу. Бер көнгә генә түгел, бер айга, бөтен айга. Шушы Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шуңа күрә Рабиул Аввал айы аның айы дип без атыйбыз. Һәм дә инде Аллаһның рәхмәте белән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дөнья йөзенә рәхмәт буларак пәйгамбәр килде. Аның алдында аңа хәтлек яшәгән халыклар шушы рәхәтлек белән, шушы рәхмәт белән куллана алмадылар. Бер вакытта Гумар радиллаһу анху елый. Күз яшьләре белән елый. Карагыз, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм килде шундый заманда, кайчан гынах таралып беткән халык арасында. Халык инде нәрсә эшләргә белми иде. Ничек яшәргә белми иде, бөтен гынахлар таралган иде. Аллаһ Тәала араларына пәйгамбәр җибәрә. Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмне араларына җибәреп, аларның арасында пәйгамбәр чыга. Һәм Гумар радиллаһу анху елап, бер вакытта сорый пәйгамбәребез: "Эй Гумар, нигә елыйсың?" ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җавап кайтара: "Эй Аллаһның илчесе" ди. "Нигә син алданрак килмәдең икән?" ди. "Минем күпме туганнарым, минем әтием һәм башка минем нәселем" ди. "Күбесе битти ислам динендә вафат була алмады" ди. Менә безгә ул бәхет хәзер яуды. Син безгә килдең пәйгамбәр буларак. Без хәзер Аллаһка шөкер, ла илаһа иллаллаһ дип әйтә алабыз. Аллаһтан башка илаһ юк. Син дә Мухаммадур Расулуллаһ, Мухаммад син дә аның илчесе иттереп, моны сөйли алабыз, гамәл кыла алабыз. Шушы юлга без бастык, шушы җипкә без ябыштык. Ләкин менә сиңа хәтлек килеп пәйгамбәр буларак килгән, вафат булган кешеләр шушы рәхәткә чума алмадылар, шушы бәхеткә ирешә алмадылар, алар мусульман булып ахирет тормышына күчә алмадылар. Менә шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, әлбәттә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә шушы динне китерде, Куръанны китерде һәм шушы безнең шатлыгыбыз ул дөньяга килгәнлеккә һәм пәйгамбәр буларак килгәнлеккә шатлыгыбызны күрсәтәбез. Без нәрсә эшлибез шушы мәүлид чараларында, мәүлид кичләрендә җыелып Куръан укыйбыз, вагаз сөйләйбез, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават укыйбыз. Шатлыгыбызны белдерәбез. Бәлки арада бер яңа мәртәбә килгән кеше беренче мәртәбә тыңлап утырадыр. Беренче мәртәбә ла илаһа иллаллаһ сүзен ишетәдер. Һәм карагыз, нинди зур файда. Кеше килгән былай гына. Нәрсә өчен килгән? Аны ашарга, чәй эчәргә чакырганнар. Ул килде ниндидер мәҗлескә, бүгенге чараны әйтмим, бөтенләй әйтәм. Чөнки чаралар күп оештыралар. Мәчетләрдә, йортларда, бөтен җирләрдә шушы халыклар җыеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тарихын сөйлиләр. Ул кем икәнлеген аңлаталар. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер хадисе бар. Пәйгамбәр Аллаһның фәрештәләре бар ди. Дөнья йөзендә кешеләр җыелган урынны эзләп йөриләр ди. Һәм алар шушы урынны тапсалар, нинди урын, кая Аллаһны зикр итәләр икән. Теге җыелырга бит төрле урыннар бар. Уен, көлке, анда тагын ниндидер максатлар буенча кешеләр күп җыелалар, ләкин шушы максат белән җыелганнар кешеләр Аллаһны зикр итәргә җыелганнар. Һәм Аллаһ Тәала шушы фәрештәләр икән, шушы җирне тутырып,
Hatta күккә хәтлек фәрештәләр тутырырлар икән ди шушы урынны. Кая Аллаһны зикр итеп утыралар. Кая Аллаһка рәхмәт әйтеп утыралар, кая Аллаһтан сорыйлар. Һәм Аллаһ Тәала шушы фәрештәләрдән сорар ди. Hatta Аллаһ Тәала ма мохтаҗ да түгел, фәрештәләрдән башка да белә. Эй фәрештәләрем, бу кешеләр нинди максат белән җыелдылар? Алар миннән нәрсә телиләр? Фәрештәләр әйтәләр икән: "Я Рабби, бу кешеләр сиңа иманга килеп, синнән җәннәтеңне сорыйлар." Аллаһ Тәала сорар икән: "Соң алар минем җәннәтемне күрдеме соң?" Фәрештәләр әйтәләр икән: "Юк, я Рабби, җәннәтеңне күрмәделәр. Җәннәтемне күрсәләр, алар нәрсә эшләрләр иде? Алар тагын да ныграк тырышырлар иде. Тагын да ныграк әмәлләрен кыларлар иде һәм ымтылырлар иде шушы җәннәтеңә" дип җавап кайтарырлар икән. Тагын нәрсә сорыйлар? Җәһәннәмдән кытылуны сорыйлар. Соң алар җәһәннәмне күрделәрме соң? Юк, я Рабби, алар җәһәннәмне күрмәделәр. Җәһәннәмне күрсәләр нәрсә эшләр иде? Тагын да ныграк тырышырлар иде, харамнан яраграк булырлар иде. Син кушканны тагын да ныграк тотынып эшләрләр иде. Ул вакытта Аллаһ Тәала әйтер икән: "Сез шәһид булыгыз. Засвидетельствуйте" дигән сүз. Мин буларны бөтенесен гафу иттем. Менә шушында кемнәр утырып тора? Бөтенесен гафу иттем. Чөнки алар тик изге ният белән җыелдылар. Мине зикр итәргә, миңа тәүбә кылырга һәм минем кушканнарымны үтәргә. Һәм бер фәрештә әйтер икән, бу пәйгамбәребезнең хадисендә килә: "Я Рабби, араларында бит бар бер кеше. Ул зикр нияте белән килмәде, ул аңламаган иде нәрсә өчен килергә. Менә булай килгән иде дә утырып тора иде. Аны да гафу итәсеңме?" Аллаһ Тәала әйтер икән: "Мөселманнар алар шулар, кемнәр аркасында башкаларын да мин гафу итермен. Бөтенесен гафу иттем. Бөтенесе минем рәхмәт астына ләгер." Менә шушыңа күрә шушындый чаралар, шушындый җыелышларда бер файда гына бар. Ул файда безнең иманнарыбызны ныгыта торган. Безнең шушы күп һәрберебезнең сорауларыбыз бар. Һәрберебез яшәгән вакытта бу нигә була икән? Менә бу нигә шушылай икән? Кем һәрбер кешенең үзенчәлек авырлыклары да бар, үзенчә ниндидер кыенлыклары да бар. Һәрбер кеше үз фикере белән уйланып йөри һәр вакыт. Ләкин уйланган вакытта да куркынып куя: "Менә мин үлгәчтен нәрсә эшләрмен? Ничек Раббым каршына җавап тотырмын? Мине Аллаһ Тәала гафу итәр микән? Юк микән?" Менә шушындый чаралар да инде ул үзенә җаваплар таба. Шушындый чараларда аның иманы көчләеп, тагын да күбрәк пәйгамбәребезне сөеп, яратып, Аллаһ Тәаләгә якынайырга тырыша. Чөнки Аллаһ Тәаләгә якынаю дигән сүз ул нәрсә ул җәмәгать? Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям сораулар бирәләр. Менә Аллаһка якынаю дигән сүз нәрсәдән тора икән? Әгәр дә син Аллаһ кушканнарны эшләргә тотнасың икән, менә Аллаһ Тәала нәрсәне кушты? Һәм аның тыйганнарыннан тыйлырга тотнасың икән, димәк син Аллаһка якынайырга тотындың. Димәк син Аллаһ кушканнарны эшләмисең икән, Аллаһ тыйганнарыннан тыйылмыйсың икән, син димәк Аллаһтан ерагырга тотындың. Менә бу инде синең үзеңнең Аллаһ белән турыдан-туры бәйле булган шушы урынны күрсәтә. Нихәтлек синең иманың көчле. Нихәтлек син үзең гамәлләрең өчен кайгырасың. Тоткан уразам кабул микән? Кылган хаҗым кабул микән? Укыган намазым кабул микән? Садакам кабул микән? Курбаным кабул микән? Укыган Кураннарым кабул микән? Гынахларым гафу ителгән микән? Юк микән? Һәр бер кеше шушы уйлар белән, шушы фикерләр белән яшәсә, аның тормышы да җиңел булыр. Ниндидер авырлык килгән вакытта ул тәкъдиргә иман китергән булса, бу авырлыкларны кичерергә дә җиңелрәк булыр. Чөнки иман ул безгә көч бирә. Шушы ислам динендә яшәгән вакытыбызда без һәр вакытта эштәге ягыбызда көчле булып яшәргә тырышырбыз. Бер вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай минбарда утырып тора. Минбарда утырып торган вакытта икенче риваятта килә, мәчетнең идәнендә утырып тора. Шулай тора да минбарга утырып, амин дия дә утыра.
İkinci mertebe emin diye de otura, üçüncü mertebe emin diye de otura. Sahabelerge bu tege kızganış bula. Ya Resulullah, nerse buldu hazır, nerse siz emin deyip eyttiniz. Nerse buldu? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eyte, "Mine de hazır Cebrail kelip dua kılıp gitti" di. Min de her birisine emin deyip koydum di. Birincisini eytti di. Kim de kim Müslümanlarının kim de kim di. Etisi enisi isen bulsa. Hem ılı yaşka jitip, yaki ikisi eti enisi ılı yaşka jitip, yaki birisi enisi vefat, yaki etisi isen eli, yaki kirisince etisi vefat, enisi isen. Hem şuşu balası, şuşu eti eni artından karamışı, Allah'ın rahmetine erişmişi, cennetke lekmese, bu kişiye ükinişler bulsun di. Min de emin dedim di. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eyte, Allah'ın rahmetine erişinin bir zor yolu eti eni arkasında iken. Eğer eti eniyin senin te ılı yaşka jitip, sen de onu terbiyele aldın, karı aldın, nenişek seni eti eni, sen bereke bulganda seni terbiyeledi, karadı, sen de şuşulay bütün işini taşlap, eti enini hürmetlep karı alsan iken, Allah'ın rahmetine, Allah'ın gafuna erişetiren bir yol iken. İkincisi de kim Ramazan ayına kirişip, Ramazan ayın zatıp, günahları gafu itilmese, hem kişi cennetke lege almasa di. Bu kişiye ukinişleri bulsun di. Месяц Рамазан очень большая возможность, чтобы были прощены все грехи. Рамазан ayı. Ol da nişik, tege kelip oynap ütkeletirgan tügül, kendizin urazanını tutup, kişilerin teravihlerini okup, yılap, tövbeler kılıp, bütün Ramazan ayın şulay ütkere alsan, senin hatta bütün günahların da gafı itle alır iken. Çünkü Ramazan ayı zor bir fırsat, bir mümkünçilik iken, günahlarını gafı itle alatıran bir ay. Ol kişiye de okunuşlar bulsun di. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem deydi, min de emin dedim di. Hem işincisi di, kim de kim senin ismini işitse ey Muhammed, hem sana salavat okumasa, hem Allah Teala onun günahasını gafı etmese, ol kişiye de okunuşlar bulsun di. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ismini işittik. Kadedir Muhammed dediler, biz öz işimizden nese dirget yiyişimiz? Sallallahu aleyhi ve sellem. Tilge jingil. Lakin bunlarda bir zor ecir savab iken. Peygamberimizge sallallahu aleyhi ve sellem deyip eytu. Kaşan onun ismini işitemiz. Hem bu da iken işinci yol Allah'ın rahmetine, Allah'ın gafuna erişiyor. Kaşan biz Peygamberimizin ismini işitemiz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Mene qarağız. Kaşan biz Allah'ın ismini işitemiz. Allah. Anda da Celle Celaluhu deyip eytu iken sünnet. Lakin kaşan biz Peygamberimizin ismini işitemiz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem deyip eytu vacib iken. Her bir Müslümanın üstünde buruş bulup durayken, Peygamberimizge salavat oku. Allah Teala Peygamberimizin ismini şul hatlıkka kütergen, kaşan deyip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eyte, kim mine bir salavat okusa, Allah Teala ona 10 salavat okurdu. Hem onun 10 günahasını gafı itirdi. Ona 10 selam jiberdirdi. 10 mertebe arttırıp kaytarır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge bir salavat okusak. Mene şuşuna göre deyinde. Hürmetli cemaat, mene şuşu ayını, bu ayını gına tügül, şuşu yılını gına tügül, gımerimiz boyu, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ne hürmetlep yaşay alsak, onun ismini işitkende salavatlar okup, onun hürmetlep şuşulay birbirimize siletip anlatıp yaşasak inşallah biz de ekringine Allah'ın rahmetine yakınayırız. Olap qarağız. Azan aytkende Eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyip azan aytile. Kınna 5 mertebe 24 saat. Mene galimler ayteler dünya yerinde di her 2 minut sayın azan aytılıp bütün dünya yerinden şulay eğlenip çıkadı. Bir tutalmaydı. Her 2 minut sayın. Mene kimler Garap illerinde bulganı var. Yaşaganda
Беләсез бит, азан шушылай ерактан матур итеп киләләр, шушылай үтеп китә. 2 минут сайын азан әйтелә. Намаз укыган сайын biz qamat çirgəndə qad əşhədu ən la ilahə illallah, əşhədu ənə Muhammeden Rasulullah deyib aytamiz. Azan eşitkəndən üçün dua qılğanda Peyğəmbərimizə biz dua qılabız. Hər namaz sayın ət-təhiyyat oqığanda əşhədu ən la ilahə illallah və əşhədu ənə Muhammeden abduhu və rasuluhu deyib oxuğuna jetmey, biz tağın нәрсә oquyubuz? Salavat oquyubuz. Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem hər namaz sayın, hər bir irad, hər bir xатын qız namaz sayın Peyğəmbərimizə salavat oquy. Менә Аллаһ Тәала ничек аның дәрәҗәсен күтәрде. Менә шуңа күрә дә безнең шушы җыелу максатларыбыз, шушы әйберләрне аңлатып, җиткереп, вакытларыбызны бушка үткәрмичә, әз генә булса да безнең шушы ышанучыбызны, динебезне әз генә булса да бер адымга алга атлау. Әз генә булса да алга атлау. Менә инде шуңа күрә шушы җыелышларыбызда mübarək булсын. Сезне һәр берегезне тәбрик итәм. Шушы Мәүлид айы белән. Менә дөрес аңларга да кирәк. Бу бит теге туган көнне праздновать итү түгел. Мәүлид дигән сүз ул кая без җыелып, зикр тәсбих укыйбыз, Кур'ан укыйбыз, дуа кылабыз, вагаз сөйлибез, Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem турында аңлатабыз. Менә шушы ул Мәүлид чараларны үткәрү. Күп кеше бытый шушы әйберне ярамый ди. Ләкин монарда нинди зарары бар? Нинди ялгышлыгы бар монда? Peyğəmbərimizə салават укып, Аллаһны зикр итәргә тырышабыз. Тыңлагыз өчен дә бик зур рәхмәт, Аллаһның рәхмәте яусын. Вагазны да инде бик озакка тартмасмын. Хәзер инде Кур'ан укып иншалла. Араларыбызда булган кешеләрнең һәрберебезнең мәйетләре дә бардыр. Кемнәр бу дөньядан ахирет тормышына киткән, күчкән. Бер нине генә сөйлим дә, шуның белән тәмамлармын. Бу күптән түгел генә бер китап язылып чыга. Ялгышмасам, ахирет паспорты дип атала ул. Бер шундый Казан шәһәрендә 60 ничә ел элек bir хатын кыз белән булган bir хәл. Бәлки сез аны укыгансызdır, бәлки юктыр. Анда bir хатын кыз 20 ничә яшендә вафат була. Вафат була клинический смерть белән. Клинический үлем белән вафат була. Һәм моның бөтен теге йөрәк тибүләре, сулыш алулары бөтенләй туктый. 4 көн буе бу теге тыныч кына ята. Моны киләләр, әйтәләр, бу вафат, моны алып барып күмәргә кирәк диләр. Ләкин әтисе әйтә, ул вафат түгел. Ул вафат түгел, мин беләм дип ишекне яба да бер кемне кертми. 4 көн буе саклап ята икән кызын. Мин үлмәде, беләм аны ди. Һәм бу хатын кыз хәзер инде ул әби шул яза. Менә анда ди, мин ди 4 көн буе ди ахирәттә йөреп кайттым ди. Һәм шушына бөтен күргәннәрен яза. Шушында менә нәрсә Пeyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem хәдисләрендә бар, шушы әйберләрне яза. Менә иң шушында беренче нәрсә күземә шалынды. Безне ди кашан без ди моннан ахирет тормышына күчә. Без ничә кеше идек дигәндә. Группа белән безне фәрештәләр йөрттеләр ди. Иң беренче ди безне кем каршы алды ди? Мин таныдым, мин белмим аны ди, ләкин мин таныдым ди. Пeyğəmbərimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem еракта гына басып тора иде. Шундый матур бер йөз белән безне каршы алды ди. Мин нигәдер ди, кайдандыр ди, аңладым ди. Ул безнең Peyğəmbərimiz дип ди. Һәм шушында ул яза, менә нәрсә эшләп йөргәннәр анда. Ахирет тормышына нәрсә булган, ничеганда каршы алалар, ничеганда хисап алалар. Шушылай без ди 4 көн буе йөрдек ди, һәм 4нче көнгә ди мин ди уянып киттем ди. Һәм ул вакытта теге совет заманында мин курктым шушы әйберне сөйләргә ди. Кеше ышанмас та, һәм дә дин турында сөйләргә ярамый иде ди. Менә 60 ел үткәннән соң гына шушы әйберне язып чыгарга bir үзенә көч таптым дип шулай язып чыгара bir китап. Менә шушыга күрә инде хөрмәтле дин кардәшләр, әлбәттә без беләбез, ахирет ул хак, үлем дә ул хак. Һәм дә инде Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem дә нәрсә ди? Зирәкле, акыллы кеше ул шул, кем вафат булганчы үлеменә әзерлек алып бара ди. Шушының белән иншалла
tamamlarmın. Hazırda indi Kur'an okuyup dua kılırız inşallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم